Нет, решили не рисковать. Оттан yapacaklar taşlarını. А была мотоциклянара бессмысленно, бесполезно. Как будто специально из ганшика может. Barcha salam, xayrli ertalar. Almaz G'iymadigada salam. Sizning yaqtashlar. O, Rail. İşin yok mu alla? Ertalar. Kishbir bilganlar da bor, ishi yo'q. Привет с Америки degan, astag'firullah. O, Regina, с Amerika. Amerikada da qarovchilar bor ekan bizni. Barcha xayrli ertalar, salamlar. Bulg'ar radiosunda bugun mana kelib jetdik. Onda mana studiyada Bulg'ar radiosi Rustam G'ayzullin. Salut. Indira. Ilnar. Idrisova. Hozir efirga chiqamiz. Спасибо. Radiosunda itten geçay. Mana bu şıraqtayında nihayet sözün kullanı bik uğranlı, şundan da nihayet kelip jettiler, bik ağır yollar, urav yollar bilen kelip jettiler. Güzel İdrisova hem İlnazbah karşılamışsınız, deysen misiniz? Assalomu alaykum, xayrli ertalar. Salam, Qozon, xayrli ertalar. Siz bu vaqtda yurmaysiz axir, mi qadatda? Bu vaqtda büküler ekan bilmaysiz axir. Biz Yuribbiz, nechuk yurmaymiz? biz ko'proq Azina tirasida yuribmiz shul. U tirada büküler var. No, sentrga g'umman olganda bik barasi kelmay, chunki anda mashina qo'yarga o'rin yo'q. Mana shu sen aytmishdi, buki yorti kuning shunda o'za. Azina degan ovulda ko'ngilliroq bizni. Anda bukilar yo'q. Onda havo taraşı ikinci suvda temere. Iya, durust. Bilasan sen qara. Kvartal tugul endi. Yarı narsalar bilan yonib yurisiz. Mana prямой efirni qo'ygan edim, bunda Niyaz Vafin bik ko'p salamlar jibergan Indirga. O kız şu ayta o. Herhalde şunu yani. Onların indi hazırlıklar var mısın ertege günge? Allah berse hazırlıklar var. Mana hozir endi shu sizdan so'ng repetitsiyaga borasiz var. Shunga ko'ra shuning bilan jonib kiyib jiribmiz. Ertaganchikda o'ngishligini ayttirib, tigi onlayn konsert bo'lganini qaramasdan da inchiktir bor javoblik kerak. Javoblik üstünrek deb aytganda, no, g'umuman olganda mana ko'zga ko'z qarashib, uzgan yillardagi konsertlar kebek, uzgan yillardagi milliy premiyalarni olgan kebek, xalqning olqishlarin, ularning jilli qarashin, tigi energetikasin tuyu mana bu yil nasib bo'lmay kanishon shunisi g'ana bir qizg'anish, mana shul g'ana. Yarı onun qarabı baribir nishikda bo'lsa, jilli ko'ngilli atmosfera tug'dirga tirishasiz. Bizda endi shul ya telefonlardan, ya televizorlardan kim aytmishlik kimlarning chiqqasi endi tigi Qaydan buldurala ya shul yoqlardan qarayolar endi bag'alalar ekan bizni kim aytmishlik, biz endi shunga suyunib turibmiz, Alloh bersa. Repetitsiyaga boramiz deysiz, shu yoq repetitsiya talab etaman nomeriga. Albatta, kerak. Har bir narsaning aytganimcha javoblik so'ray, shunga ko'ra har bir narsaning tartibi bo'larga tegish. Narsadan g'ibarat nomer repetitsiya sarlar. Uni mana go'zal ul tushamlancha ne bilan tigi narsalar obrishlar bilan narsalar ul tushamlancha anlar men minib ketam. Aha. Mana shundayroq bizning azrakdagi sirkavoy. Hem oxirdan qavuşasız yine. Tutalsak bir-birimizni qovuşamiz. Jir bitgancha. Tutib bo'lsa ham. Anlaram mana sen aytding o'tar hozir prямой efirda deb, to'g'ri efirda Instagramda, hatto sen Instagramdagi akkauntingda ismi Ilnazbah Tatarstan. Ayya. Kimdir anda ismi bilan official deb qo'ya, narsalar yozib qo'yaymi? Sening bilan qarayim, bu shundan da vatanparvarlarcha Ilnazbah Tatarstan deb mana telefonda ana shunday. Ayya, logotiping da sening o'zingning logotiping da hatto shu ish tusdan bizning alam tusida telefon chexolida shunday vatanparvarmi nesan sen? Men Tatarstan jon tigi Jonatam o'lib turaman ana shu. Yaxshi ol. Butun narsa Arshallar uchun kerakda. Yashilni yo'qotadi. Butun narsa yashildan bizni. Yo'q endi. Atadan narsada şoğulam, sen şu vatan için, tuğan yağ için, millet için, til için yanıp durun.
Беренчедән мин инде теге Арчадан булуым белән, Тукай ягыннан булуым белән горурланам. Икенчедән мин инде укып бетердем мин татар классын. Беренчедән алып 9нчы А классына хәтле гел татарча укыдык. Без инде бөтен фәннәрне татарча укыдык, географияларын да, аларны беләсең бит инде, математикаларны. Без хәтта рус телендә русча, татарча укыдык. Без синең белән бер балаларым инде шулай гимназиядә. Шуңа күрә аннан соң инде мин музыка училищесына кердем. Анда музыка училищесында шулай ук татар теле бүлеге һәм башка телләр бүлеге дә бар. Итальянскийда укыдым инде. Аннан соң инде мин кердем училищедан соң Татар дәүләт гуманитар педагогика университетына. Ул вакытта инде педагогика университеты гына, аннан соң гуманитар педагогика университеты булды. Аннан соң без укып бетергәндә инде КФУга әйләнеп бетә куйды. Менә анда да татар теле бүлегендә укыдым. Шуңа күрә барча шушы безнең укытучыларга рәхмәт, коллегаларга барчасына да сәламнар телим, уңышлар телим. Татар тел дигәннән мин бер интервьюда укыган бар. Так. Нәрсә яздым? Нәрсә әйттем мин? Кибеткә кергәндә иң беренче чиратта сатучыларга татарча Кибеткә генә түгел, кая керсәм дә гел шулай әйтәм мин беренче. Татарча җавап бирмәсәләр, әйтеп куям, сез бит Татарстанда яшәсез. Менә әле күптән түгел кем беләндер тагын Әле охранникка да шаккатып тордың, ничә татарча белмим икән ул дип. Бәхәсләшеп алдык. Нишләп әйтәм, син бит инде ничә ел шушында эшлисең, шу татарча исә, хотя бы банальный менә шу теге дежурный сүзләрен дә белергә була бит, исәмсез? Саулыгыз, рәхмәт. Инде аларны мин дитен сорамыйм, бу колбаса ничә килограмм анда фәлән дип инде. Аны сорасаң, ансын да аңларга була. Гүзәл авыр түгелме менә шундый кискен холыклыга охшап? Мин малайлар белән дә татарча сөйләшәм, малайлар белән русча әйтәләр икән, әйтәм, мин аңламыйм сезне дим. Татар теле беренче урында безнең. Без үзебездә татарча тәрбияләнгән, шаллы кызы булсам да мин, теге Тукай ягы булмаса да, Сарман ягы. Сарман ягы, Илһам Шакиров ягы. Безнең дә әниләр шулай татарча гел иде, безнең татарча сөйләшәбез, татарча җырлыйбыз, татарча концертларга йөрдек, кечкенәдән татар гимназиясендә укыдым мин, Мулла Нур Вахитов исемендәге. Хәзерге вакытта балаларда татарса дигән йөри Кура исемле татар лицейына йөрибез, 149нчы татар лицейында. Гомумән татар телен яшәсен дип тырышабыз, шушы шигырьләрен дә, җырларын да балалар белән күбрәк татар. Аннары миңа әле бүлдерәм, миңа тагын бер ошады. Татар булуы ул бабайларда, әбиләрдә түгел. Менә миңа бер көн шундай йөргәне. Бу татар булуың ул синең оныкларда. Менә. Бик дөрес сүзләр. Мин дә аны каяндыр укыган идем, шуннан да бик дөрес сүзләр ул. Кайсының башына ишкәндер, дөрестән дә бик менә шәп сүзләр бу. Бик акыллы татар булган инде бу. Шулай ахыры. Бу бездән дә узырган. Аннары инде менә үз улларымны шулай тәрбиялим дисем бит инде. Тәрбиялибез дисез, әйме, татар телендә, татар балалар бакчасында, мәктәптә. Менә тагын нәрсә белән аның бит теге шаярыгы бар, теге хатын-кыз исеменнән, әйме, мин балама анда түләүле түләп укыттым, тегесен барысын да бирдем балам өчен, монысын түләдем, һәм теге ватан алдында бурычны кайтарырга армиягә нәрсәгә җибәргә тиешмен дип әйтәләр бит әле теге шаяр формасы. Ишкән бар улай берне, әйе. Менә сезнең очракта татар телендә тәрбияләп кенә түгел, тагын менә балада киләчәктә ул ватаны белән горурланырлык, милләте белән горурланыр. Турциядагы морига караганда безнең речкалар матуррак бит, алар ничектер ди. Димәк, бу малайда ниндидер ни бар бит инде, тәрбия, тарту безнең якларда. Бар. Менә безнең якның авылга кайтабыз җәй көне, табигатьне бик яратабыз инде. Җиләк җимешләр һәрвакыт җыябыз балалар белән бергәләшеп. Маңа барабыз. Пикник дигәндә инде татарчасы ничек була әле? Алай гына түгел инде. Аннары әби бабайлар янына да кайтабыз инде. Һәрвакыт кайтырга тырышабыз, һәрвакыт бергә булырга тырышабыз. Шулдыр инде аның бөтен усулы. Илһам Шакиров чишмәсенә кайттык, шунда инде шаккатып кайту, ничек шулай җир астыннан чишмә ага дип. Аннан соң менә тагын нәрсә, усулы нәрсә дә, менә татарча җырлар килер иде, бөтен баянда уйныйха. Матурга әйтер. Шуннан соң без инде теге ул бүгенге заманның урыс җырларында әйтегәндә, рус эстрада җырларында бик тыңлый һәм кушылып җырлый. Аның инде яраткан кумиры Нурминский. Чөнки ул Балташ егете икән белгәч, ул аеруча шаккатты. Татар егете шулай. Шуңа да карамастан баянда без аңа өйрәтәбез инде, менә элек вакытта затырга да туры килде. Шуннан дәрестән мин Камилне көтеп тордым да, менә шулай менә ничектер бөтенсә бер юл туры килде. Камилне дәрестән алдым, киттем Илһам затырга, зиратка. Шундай Камил белән улыбыз белән бергә барып та, менә бергәләшеп, теге кулда күтәреп тордым, күрде дип әйтәсе килә. Менә Илһам абыйны ничек итеп зурлаганнарын, ничек хөрмәт иткәннәрен, ничек итеп матур иттереп аның менә теге каберлек исләрен матур иттереп бизәгәннәрен теге күреп шаккатып кайтты. Аннан соң хайран гына вакыт ул шул җырны җырлап җирде әле. Теге җырны уйный әле. Ул уйный башлады шуны. Өйрәнде, укытучысыннан барып Илһам абыйның шул җырын нотасын бирегез әле дип укытучысыннан сораган. Шуннан соң ул уйнарга өйрәнде. Мин аның белән кушылып җырлый идем. Менә бит.
Ümit var bit, ha? Demek gelecekte olabilirse konsertlerde Vallahi tilese Xudoy kuşsa. muzыкам. Ул концертлар турында әйтмә, пожалуйста, дигән. Нормально. Юк, шуннан да. Инде менә хәзер теге тагын бер ни бар инде. Без өйдә үзенчә генә матурган әйттереп кичкенә генә теге шугалак ясап куйган мин анда. Шунда хәзер шул катокта шугалар нитәләр. Хәзер инде бөтен өмете Кыш бабайдан Акбарс формасы сорап хоккей менә Акбарс чемпионаты. Бүген мәйтәм менә Акбарс белән Белоруслар ни карарсың әйбәтләп дидем инде. Уенның ничегрәк уйнаганнарын, ничегрәк үзләрен тоталар бызда дип инде. Менә аңа кызыксыну булгач спорт кына түгел, Акбарс дип иң беренче менә. Әйе. Соң менә бу да үзенчәлекле теге милләтпәрвәрлек уяту бит инде, менә шу спорт аша да уяту була. Чөнки безнең Акбарста мәсәлән менә барлыкка килә башлады соңгы елларда, Аллага шөкер дик, татар фамилиялы, татар исемле уенчылар. Бу да шулай ук сәяси яктан миңа калса бик дөрес, чөнки шул балалар карап үскәндә дә бит тартылырлар спортына да аларга ияреп. Һәм инде әйтегез, иҗатыгызга әйләнеп кайтыйк. Иҗатта нинди үзгәрешләр, нинди яңалыклар бар? Иҗатта дөресен әйткәндә инде теге хәзер концертлар белән бит инде әллә ни чыгып йөрү юк. Нәрсә дип әйтик инде, халыкның да куркулары бардыр инде, үзебезнең дә кемәтмешли әллә кая барасы килми, чөнки элегрәк ничектер шаяры кебек кенә күргән булсак, шаяры кебек кенә караган булсак, хәзер инде ничектер җиддирәк карый, чөнки якын тирәдә якыннар теге танышлар ширләп алды, кемнәрдер затырга да туры килде кемәтмешли. Шуңа күрә инде действительно куркыта торган әйбер икән. Әллә ни бик терәлмәсә, бик теге срочно кирәк булмаса инде бармыйбыз дөресен әйткәндә бер хәйрә. Булай үзе менә яңа җырларны иҗат итте, хайран гына җырлар иҗат иттек. Үзәлдә миндә дуэтлар да шуннан ни. Алла бирсә, Алла теләсә, шуны радиолар аша, телевидениелар аша инде халыкка радио телевидениелар эшләп торса, Алла теләсә, шуның аркылы булса да ничек тә халык белән элемтән үзмәскә. Бөтен өмет сездә радиода. Юк инде өметсездә иҗат туктамасын иң мөһиме. Иҗат ул теге гастрольгә чыгып китеп концерт куеп кына йөрү түгел, әле ул иҗатны Илназ һәм син гүзәл шикелле җырлар язу өстендә эшләү. Шун бөтен җырларның язуның әзрәк кенә бер тагын кызганыч кына әйбере бар. Ул да булса менә халыкның энергетикасы илһам җитми менә. Бу халыкка тапшырасың килә ул теге ничек дип әйтим, менә колбаса шәрен халыкка ашатып карыйсың бит инде. Ашаса алалар, алсалар ашыйлар икән, знаешь, әйбәт тагын ясыйсың. Илназ инде икенче тапкыр колбаса турында әйтәсең, пандемия вакытында икенче һөнәр итеп колбаса ясый башламагансыңдыр бит алар. Юк, әлегә пока юк. Җырларга килгәндә менә бу әйтәсең бит инде халыкка бирәсең, кабул итәләрме, юкмы, менә ул бармы менә шундый вакытлар, җырны иҗат итәсең һәм синең менә шуннан да популяр дип сиңа. Юк инде, мин алай дип уйлаган юк инде. Ул беренчедән бүгенге заманда яшерен батырын туу ротациядән тора. Күбрәк радиода яңгыраса халыкка действительно яратса да, яратмаса да, шатмаса да ошый башларга тиеш була. Булай бар шундый менә действительно теге ата торган җырлар бар. Бер тыңлауда ротациядә кирәкми, радиода кирәкми дигәндәй, телевидениедә дә кат-кат җырлату кирәкми. Интернет аша да тарала торган шундый менә ата торган җырлар булырга мөмкин. Шуңа күрә аны белеп битереп булмый. Һәм кеше хәрби каты мәгънәсенә сүзенә игътибар Элек ничектер теге җиңелгән акарлар дип әйтик инде, аннан соң яшәү мәгънәсе турында халыкны тагы да ныграк уйландыра башлады. Дуслар, без бүленеп торабыз рекламага, тиздән кире әйләнеп кайтырбыз эфирга. Мен дустың инекәше. Нияз сиңа Рөстәм абыеңнан бик зур сәлам. Туйда нык күңелле булды ди. Тагы туйда очрашсак дип утыра. Миңа килмәсен. Тагын очрашсак дип утыра. Приветлар барчагызга да. Кайнар сәламнар. Ул Нияз бит ул бер башласа, име? Башына шамыша туктамый. Токтын сайын радиога шалтырата ул. То югала узакка, то Инстаграмнан башлашый башлый. Китте, жогалттым. Так, Рөстәм абыегыз. Мен аңа әйткән идем дә инде инжирна килеп алып кит дип. Ул Ниязның кызы бар бит. Бар да бит менә. Кызы булыр инде ул. Әле хатыны түгел бит. Законный түгел бит. Правильно? Так. Привет. Равильно айтыш, салам алейкум. Давлениялар ничек анда? Что-то ландышанда что-то не дип тора әле, куркытып тора раз. Балаларыңа да русча әйткәндә аңламыйм диюң Шахит. Композитор. Юк.
Bu Хамачин? Шамсиев. Тоже шуңа тавышы шатыкчы. Қара бір нәрсе кімдір түгі Шамсиева, Кәмсиева кім е? Илназ балаларыңа да рұша еткенде аңламайым деуіңе шақыт деген. Бұл біздің мектептің рейтингісі. Шолай міне? İşten var diye ödürüm. Ришат, әлде шылдадың? Ая. Сәлем, Илназай, сәлем. Здравствуйте, вы знаете Асафа Валиева деген біреу. Асаф Валиевны білесің бі сен деген біреу? Ha? Асаф Валиевны білесің? Білем қаншын. Йо, мен білем, ол мені білем екенсің. Мен білем, что мен сізді білем, но танымайым деп айтты. Рахмат, рахмат. Рахмат, Наил брат, салам алейкум. Азына қайлардан сәлем. Нешек шоқ барасыз? İndir duraklar alıp bana Şöyle. Bir sene niye gidiyor musun? Dur yazıkta. Ya, bir yakıştıran da. Tamam. Çok iyi. Ha bizim teginde burası var bütün. Ondan sonra dışa tapağa bargança kırışara kirek mena Rus restoranı. Ал шундай бизнес неде қала, анда жайлы болады дегеннен барғада. Жоқ. Башта Рус рестораны бар екен. Ана кеттік бұл. Жіберем. Айда. Кеттік ме? Mesela. Номер телефона Асаф Валиева не знаю, конечно. И где он будет петь деген? Не знаю. Güzel! Наиль, понял. Яра, может келерсің әлі, кім білген? Cemaat devam ediyoruz. Engemen'in Güzel İdrisova hem millet vatanperver Vallahi. İlnaz Bak. Татарстан. İlnaz Bak Tataristan. Yok ben kurgeçte account dışından da şoklandım eytem. Mine var iken mi şundaki kişiler? Әлі сен былай внимание берген жоқ еме, ихтибар берген жоқ еме? Yok, ihtibar bilgen yok şundan da. Yarar mı şöyle şoklandırıp Rahmat, evler kubrak bulsun sizin taraftan icatta da şoklandırıp tırgız tamaşaçılarına hem hazır indidir tema ko'tarib ortaga salib yaşarlık vakit kalmadı. Men siz ikki bo'lgach Мәсен ауырсыз. biz sizga efir vaqti beramiz 1-2 minut. Narsa yetkirga tileysiz tomoshachilarga, bizning radio tinglovchilarına rahim etіңіз. Efir sizniki. Бірінші рапта енді біраз теге соңа қалғанға ғафу өтінеміз, чөнки енді уақытында оқшырып кеткен, әмді ләкин сен әйтмешкен шул бүкілер біраз ғана тұтқарландырды бізді. Екіншіден енді бек зор рахмат, әлгі Бұлғар радиосына, сізге, баршаңызға да, жетекшілерге рахмат, шундай матур эфирлар ұйыштырушыларға, һәм қонаққа шақырушыларға. Аннан соң енді шулай айтасы келеш, ушы бір кімді ушы шир белән ширләмәсен, бүтін сәламәт булсыннар, илләребез тынычлансын, тизрәк күршеләр, кем әйтмеши, жылы концертларда очрашулар булсын дигән теләктә каласы килә. Шушы радио, телевидениелар белән элемтәләр өзелмәсен, халык белән элемтә өзелмәсен, бергә менә шулай дус тату мөнәсәбәттә исән-сау килеш, гаиләләр белән, әти-әниләр белән яшәргә насип итсен. Вот. Амин. Мен де ширатта кушылып әйтәм, бу сүзләргә кушылырга калмады да инде. Үзегезне саклагыз, иммунитетыгызны ныгытыгыз, файдалы, кирәкле әйберләр ашап. Güzel, sen bitinde gailede birden bir kadın kızı olarak senin karamakta 4 irat, şu 4 iratның immuniteti üstünde nişek işleysin, nişek saklıysan, nişek bayıtasın. Ничек байтам мин. Ну, шуннан да безне дөрес тукланырак, ашарга тырышабыз без теге. Һавада йөрибез инде күбрәк. Кызлы майлыны ашамыйбыз, күбрәк иммунитетны ныгытабыз, көн сайын 3-4 сәгать урамдабыз. Ял көннәрен вообще урамдан кергән юк, урамда ашыйбыз. Шуңа күрә һәм инде икенчедән реклама булмаса инде бу сибирское здоровье продукцияны бик яратабыз biz. Әйтмәсен авырсыз. Әйтмәсен авырсыз. Ник sıradım. Шуннан да реклама максатында түгел. Шуннан да файдасын күрәбез. Менә шул
Аннан соң инде шулай бүтүн радио тыңлаучыларга бүгүн кимдер бизни менә тыңлап тора, прямой эфирга кимдер чыккан име шулай бүтүн барчасына ялкынлы кайнар сәламнәр. Аеруча сәлам әйтәс килә, безнең өйдә утыра, безнең кунакка килгән, безнең балаларыбызның не, теге икенче әнисе дип әйтсәң дә була, Фәни апага да күп сәламнәр. Фәни апа ялкынлы кайнар сәлам. Рәхмәт килгәнегә. Арчаларга шулай ук сәламнәр. Рахмат. Шауларга сәлам. Сарманларга, бүтүн республикага, татар дөньясына, татар. Вот. Менә монда сизеп алдыгызмы? Ышкын туып алды әлегә. Арчага дигән шунда Сарманда чаллы да калмады, әйме? Ну, Арча якынрак булгач, ешрак Арчага кайтасыздыр инде, барыбер, әйме? Төрлечә була. Кай вакыт теге эш килеп чыгу сәбәпле аннан соң ни дә булса төрле сәбәпләр аркасында Чаллыга да кайтып килергә туры килә. Шуңа күрә Шауларында гына инде ул. Юллар әйбәт. Теге без алай теге санап җиргән юк, әйдә монда син якка 2 тапкыр кайттык, син 2 тапкыр кайттык дип алай торып җиргән юк. Кайсы җиргә туры килә, җайышыга Аллаһка шөкер җиреп торабыз. Ике якында бер тигез күрәсез. Әйе. Шулай ике якны тигез күреп бәхетле яшәгез инде, алга Аллаһка шөкер. Ярый, инде бүгенгә саубулашабыз. Индирнең бер сүзен ишетмәдем бүген. Хәзер ул сиңа саубул дип әйтәчәк. Амин дигәннән башка. Иртәгә күрешербез. Пирамидада иртәгә күрешербез. ТНВ каналында, Болгар радиосында 18:00 башлап җибәрәбез. Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасын. Сау булыгыз. Саубулыгыз, Һәм сау булыгыз, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Сау булыгыз, хезмәттәшләребез. Алай кыйн әле син, дүшәмбе күрешәбез Алла бирсә. Дүшәмбегә кадәр. Алла бирсә, Алла бирсә. Төгәлләнчек булып китте, мен күңелсез булып китте. Җылама иннар, җылама. Ялларга гына, шимбә, якшәмбегә генә саубулашабыз. Борчылма шуннан да. Дуслар, бик зур рәхмәт без белән булганыгыз өчен. Инде исән-имин булыгыз барчагызда. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сизгә саубулашалар мис, татарлар күп. Давай пока, давай, тайлап керет, давай пока. Микрофон сülmüşə сили башламайды. Привет. Хәлләр әйтәс сүзеңне әйт. Хәлләр ничә? Алла матур. Ниләр киеп куйган син? Нәрсә дигән бу? Әзиз магы. Передайте привет Асафу Алиеву. Алла, не бәйнән. Пока.